Каля алейхиссалату вассалам, Иза кана ахадукум юсалли фәлә ярфаг басараху иля сама. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр берәрегез намаз укый икән, күзләрен күк йөзенә күтәрмәсен. Күзләрен күккә күтәрмәсен. Кеше намаз укыганда ул кая карарга тиеш? Ул сәҗдә урынына карарга тиеш. Ягъни күзләре кая сәҗдәгә төшә, күзләре белән шунда карарга тиеш. Һәм шулай ук кайвакытта алга таба карарга ярый. Ә өскә таба, күккә карарга димәк ярамый. Һәм шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче хәдисендә әйтте, сез Аллаһ сезне күзсез калдырудан курыкмыйсызмы диде. Димәк, әгәр кеше намаз вакытында өскә караса, өскә таба караса, бу кешене Аллаһ күрү сәләтеннән мәхрүм итәргә мөмкин. Бу кешене Аллаһ күзсез калдырырга мөмкин.